Сәлем, дуслар, гадәттәгечә безне сөйіп караучылар, безне көтеп алучылар, без инде атна сайын сезне ва үзебезнең тогры тамашачыларны сөендергә һәм шушы Камал FM студиясында күрешеп эшләргә әзербез. Камал FM Фикер мәйданы. Сәлем Райхан. Сәлем Хәлләр ничек? Гастрольләр шәбезнең хәлләр. Шулай. Әйе. 13 юлга кузгалдык. Алла, Бүген әйме той уйнайсыз Самарада. Иртәгә көзгә кайтабыз Самарда, аннары чучук кем Оренбурга, кем кире кайта, аннары тагы китә Оренбурдан да нәрсә башмагым, аналар көтә улларын, ситсеп той көзгә кайтабыз, рәхим итегез гастрольләргә. Җәмәгать, иң мөһиме, ул спектакльләргә дип билет алып Казан сәхнәсенә килмәгез. Без гастрольдә булабыз. Анда плашкышыга язылган "Без гастрольдә" дип. Әйе, җәмәгать, миңа калса, сез нәкъ шулай эшләячәксез дә. Менә, карале, ситса туйга билет бар дип әйме, карыйсыз да, киләсез, кайда? Самарга килегез. Алай эшли күрмәгез җәмәгать. Самарга килегез. Самарда карагыз безне. Безнең бар бит шулай беренче тамашачы әйме. Без кайгына барсак та шул спектакльгә спектакльгә баралар. Уфага бардылар безнең арттан. Менә шулай. Менә бүген 13 бит. 13 шундый мистик сан бит. Сез дә үзегезнең комментарийларыгызны калдырыгыз, андый әйберләргә ышанасызмы? Һәм ышансагыз, шул 13ннән нәрсәдер берәр бәйле әйбер булганы бармы сезнең белән тормышта? Мәсәлән, сез уйлый торганчы шундый җавап бирәм. 13 минем өчен бик бәхетле һәм матур сан. Ни өчен дигәндә, чөнки 13 числосында минем беренче кызым туды. Әйбәт. Зөбәйдән туган көне 13 октябрь, онытмагыз, яме? Минем номер картага бәйләнгән. Бүләкләрне җибәрә аласыз. 13. Сезгә дә кагыла 927 404 47 66. Юкмы менә 13 җомга диләр бит инде. Юк, андай әйберләргә ышанмыйм. Юк. 13 түгел, миңа 23 дигән саныш. Чөнки син үзең 23 туган декабрьдә. Әйе. Миңа 7 сан ошый. Чөнки нигә? Баналь инде 7 жарата, 7 батыр, анда 7 кыз риваятләре. 8 ошый миңа менә. Бесконечный снег. 7, 8, 9. Юк, 7-8 ошый миңа ничаптыр. 1, 2, 3, 4 як-якка селкенде. Без 5, 6, 7 1, 2, 3, 4 якка селкенде. 3, 4, 5, 6 безнең запись башланды. Авыр иде. 5, 6, 7, 8 туры килмәй рифмы саймы. Мин дә шуны уйлап утырдым. 5, 6, 7, 8. Сез дәвам итегез. Безнең тиздән премьера идегез, премьерга. Премьера нинди премьера? Булды гына бит әле. Әлмәндәр битте генә. Тагы килеп җиттемне икенче премьера. Икенчесе бар бит. Кайсы? Белсәң әйт, ник сыр тотып утырасың? Шүрәле операсы. Мин онытканмын да. Икегездә катнашасыз бит анда. Сине котлыйм, Никәшең премьерасы белән. Рәхмәт. Миңа да бик ошады. 10-сы, 11, 12, 3 көн эчендә 4 әлдермештә әлмәндәрне бәрделәр. Аллага шөкер. Гүрле. Кеше күп йөрәчәктер дип уйлыйм спектакльгә. Әйе, мынсынайны күз тимәсен, бер үк дәвамлы булсын спектакль. Һәм киләс премьерада килеп җиттемни. Ансы качан була? Безнең мәшһүр татар шагыйренең туган көненә багышлап, 140 елына багышлап, димәк 26 апрельдә Шүрәле операсы булачак. Әйе. Хәзер операда опера дип ышанабыз инде без аңа башкарып чыга алсак. Ник ышанабыз гына. Чөнки ул жанр операдыр бит. Опера инде, әйе. Үзем катнашмыйм, ник аптыраган дип сорый дип уйлыйсыз. Чөнки без бер-беребезнең репетицияларны хәтта күрергә дә вакыт юк. Параллель рәвештә туган батыр эшләнә, әлдермештә элмәндәр эшләнде, сезнең шул операсы. Хади Такташ. Дигезсез үрне оныттык. Әйбәт күз оныттык бирәм икән. Ник мине спектакльне оныттыгыз? Дигезсезләр бар әле. 6 эш. Я опера, әйтегез. Нәрсә турында, ничек нәрсәгә багышланган? Шу тулысынча Шүрәле әсәре опера итеп җырланачакмы инде? Җәмәгать. Әйе. Без аның өчен чакырдыкмы? Кунакларны чакырдык, шуны сөйләр өчен. Син шулай итеп әйтәң, җәмәгать.
Нерсе тупитіп отырасың деп. Мен қазір тұрам да қайтып кетем. Менің сөйлесім yok, қонақлар бар бейт. Қонақларны қаршы алыңыз. Рахим етіңіз қонақларымыз. Татарстанның ат қазанған артистлары Ришат Ахмадуллин һәм Раил Шамсуаров. Сизесіз ме? Диктір біз қонақларын кел, анда қарап шы. Чөнки алар әтегеннән кергәннәре генә күренми кала. Бәлкелер менән килеп отыралардыр, қояндар. Әйдәгез, күрегез. Алар остан менәләрне. Қонақларыбыз келіп жетті, құрметлі коллегалар. Раил бірге оқыдық, группадаш білігіз, кім білмей. Ришат, сәлем. Сәлестік бетінде. Әйде там, мен ашады сеңдер бейді. Раил қолының күшілігі ма? Юк иде. Қол күрештірмей Юк, менің просто әтием күрешті, шуңа күрә генә ул. Қараңыз, біз міне іш ритмі хақында бетінде ішлер түрлі турында сөйлесеміз бүгін тапшыруда. Міне әр біріңізге сұрау. Яқынша ойлап қараңыз әлі. Біз қазір апрель айындаймы? Гастроллерге де еленіп қайтырбыз. Әр гастроллер бара біздің Самара, Оренбургта қайтабыз, келебіз. Міне әр анар тағы кетебіз. Шулай еріп тұрабыз. Март айында біздің театрда барлығы неше спектакль һәм концерт болды. Оркестрыбыздың концерты инде сезнең катнашта, сезнең кишегездә бөтенегездә. Җырчы, артистлар. Якынча көненә 3 спектакль алсак, әйме? Юк, 90 ук түгел инде. 30 көндән. Минус понедельник. Әйдә синең вариантың. Хотя душанбе көнне бик күп булды спектакль. 9. Синеке? 50. 45 булсын. 52. Әттегәл саны беләсез бе ничә? Ничә? Март айында барлыгы 62 спектакль, 14 концерт, 76. Барлыгы. Әйе. 62 спектакль, 62 спектакль, 14 концерт, 76. Аллага шөкер, Аллага шөкер диясе генә кала. Февраль айында да 76 булган. Март айында да 76 булган. Февраль кыска ай, әле без күбрәк эшләгәнбез булып. Апрель айында да 76 булачак. Безнең мартта 1-2 көн дүшәмбе без ял эләкте. Март айында. Әйе, март айында. Апрель айында да 76 яки 86 булачак. Мин хәтта Мунчага барып кайттым. Кайларга бардык, әйтә сөйләне. Булды, Мунчага гына бардым. Дүшәмбе туры килде ялым. Мунча дигәннән Тукайның бик матур 2 еллык шигыре бар. Кірләнә үсті-үстіне рух, һич өмид вижданға юк, ни өчендер жир йөзендә тәнгә мунча, жанға юк. Камал ФМ менә шул жанга мунчаларның берсе булсын иде сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Чөнки без һәр вакыттагыча монда җыелып, очрашып, театр өлкәсендә булган яңалыкларны сөйләшәбез һәм алар белән бүлешеп, инде үзебезгә кунаклар чакырабыз. Камал FM. Фикер мәйданы дәвам итә. Һәм бездә кунакта Татарстанның ат казанган артистлары Раил Шамсуаров белән Ришат Ахмадуллин. Нишләп җирләр икән? Безнең бит гафу итегез. Тагын эшебез бар Лаборатория кысаларында операга әзерләнәбез без. Шүрәле исемле операга. Ул безнең Алла бирса 26 апрельдә аның менә Тукайыбызның туган көнендә көнендә башлап, әйе. Нәрсә ул лаборатория спектакль түгелме ул? Юк, ул спектакль, ләкин ул лаборатория кысаларында эшләнүче проект. Аңа билетлар әлегә сатылмый. Аңа менә тиздән регистрация ачылачак һәм тамашачылар инде аны караячаклар. Димәк ул Билет сатылмый. Регистрацияны сатып алмыйсың бит. Юк, син регистрироваться итәсең, теркәләсең спектакльгә, синең фамилияң, исемең чыга да син бушлай кера аласың. Паспорт белән киләсең. Шүрәлене кем уйный дип сорагыз. Син мәллә? Юк. Шүрәлене безнең Раил уйный. Әйе. Әйтәсем, Раил, син мондамысың? Раил монда. Рәхмәт сезгә. Юк, ул чыннан да бик кызыклы проект. Раил шундый инде, әйтер. Мин шундый инде. Әйтеп куйбы. Мин шундый кеше инде. Мин шундый кеше. Ул театрда иң аз сүзле артист дисәм ялгышмыйм дурмаган. Иң аз сүзле, иң тыйнак, иң ихлас, иң борчылучан бөтен кеше өчен. Һәм иң моңлы. Иң моңлы. Әйе, иң моңлы. Бүген минем юбилеем әллә ул. Һәм иң кызык итеп шаяртып куя белүче. Бер шаярганың сөйлимме? Әйдә. Безнең бер артист турында әйткәнен хәтерлисеңме? Һәр гримеркада бит инде гастрольдә бөтенебез бер бүлмәдә иратлар шишенәбез, киенәбез тиз генә. Һәм безнең бер артист бар менә. Андагы жын массасын бик күп инде менә. Тән тиресе дә күренми хәтта. Аны бүтәнчә аңлата алмыйм. Әйе. Һәм ни ди? Раил әйтә. Кара,
Нариман абый, сезгә зато кыш көне бик җылыдыр инде уйлыйм. Кыш көне üşümисездер инде. Көн эссе булса да. Бөтенебез шундый көлгән кыш җәйге гастрольләр Шаллы шәһәрендә икмесен. Гастрольләр дигәннән без бит гастрольдә булачак спектакльләрне әйтеп узмадык. Нинди спектакльләр? Лабораторияны сөйләп бетерик инде, юкмы ни? Яра сөйлик. Опера булгач бит әлбәттә дә җырлыйлар дип беләм мин. Хәзер Аллаһка шөкер, залларыбыз күбәйү генә түгел, бездә бию спектакль бар, бер сүзсез. Гашыйк Кәрим. Хәзер операбыз булачак. Гел җырдан гына торучы. Бер биюсез түгел, бию белән. Гел генә җырлыйбыз, менә 1 сәгать ярым тирәсе. Ул тулысынча опера, ул 1 актлы опера. Заманча опера ул, махсус Тукай туган көненә багышлап. Шүрәле балеты бар, ләкин Шүрәле операсы юк. Менә Фәрхат Бахтияри сүз белән бер-береңә мөрәҗәгать итү бөтенләй булмаячак. Бик кыска, ләкин ул сүз дә тактка салынган. Речитатив рәвешендә. Сиңа миннән ни кирәк? Үз ритмы бар. Әйе, ритмга салынган. Шүрәле моны былтырга әйтәйме? Былтыр әйтә Былтыр әйтә Шүрәлегә. Шүрәлегә. Кытышырлык әллә нинди нәрсә бу. Әллә нинди нәрсә бу. Аның бу тулысынча 10 әсәрдән торучы опера. Аны бәлки мен аны үзем уйлаганча оратория дип тә атар идем, чөнки күбрәк ораторияга бата ул, операга калса миңа шул. Ләкин менә мин горурланып әйтә алам, менә әлеге операны профессиональ җырчы да башкара алмас иде дип уйлыйм. Менә чөнки без инде декабрьдән бирле әлеге материалны әзерлибез, өйрәнәбез. Башта яшерен батырын түгел, бик авыр булды, чөнки материал бик авыр. Сез бит инде хәзер булай булгач, бөтен җирдән нота таный белергә тиеш. Бер караганда. Әлбәттә инде менә Раил мәсәлән, мин Раилга шаккатам. Ул сүзләрне язып башта аны Ярый, синең музыка белемең бар. Әйе, менә аның юк. Синең бар инде. Раил абый иң беренче өйрәнде. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Юк, үзенең партиялары иң беренче өйрәнде. Бик матур Без әле һаман булай карауды. Йөрәк күтәрде. Шуннан да миңа калса Раилгә авыррак булгандыр, ләкин ул үз эшен бик әйбәт башкара. Әйе. Менә әсәрләр, беренче әсәр дидегез, шул әсәрләрне санап үтик, нинди әсәрләр булачак әлеге? Беренче Кереш, икенчесенә Казан артында инде шул беренчесе безнең оркестр башлый, икенчесе менә Казан артында, шушы Шүрәле әсәренең иң башы. Казан артында бардыр безнең, әйе, тулысынча җыр өчен тавыклары җырлайлар. Тукай әсәре тулысынча алынган, кыскартылмаган вариантта. Шуннан соң безнең дуэт Ходайның кошлары дигән, ул инде шушы урманның матурлыгын күрсәтә торганында ике рух, табигать сулышы һәм табигать нуры. Без икебез шулай менә шулай җырлыйбыз. Аннары менә шулай. Аннары безгә табигать рухы килеп кушыла. Без анда безнең трио автор инде, автор Тукай булып чыга. Шул өчәү башкарабыз һәм аның мәгънәсе бик зур. Мәсәлән, автор ул Тукай, ул инде ниндидер илаһи бер көч, менә шушы кырлай ул безнең дөнья булып санала, дөньяны барлыкка китерә, аның җәнлекләре, аның үз кешеләре бар дип әйтим инде, һәм алар шушы дөньяда яши башлыйлар, һәм кеше бит ул бер яктан карасаң әшәке. Чөнки былтыр урманга бара утын кисәргә, димәк, урманны яралый, явызлык, һәм Шүрәле урманны саклый, һәм кеше, димәк, табигатьне алдый үз мәнфәгатьләрендә, үз ниендә, мәкерле кеше. Кем язган моны? Монда бит Тукай тексты гына түгел димәк. Юк, Тукай тексты тулысынча. Тукай тексты. Композиторыбыз Фәрхат Бахтияри. Безнең режиссерларыбызны да әйтеп китәсем килә. Ул Вячеслав Сысоев белән София Байрамова. Алар Красноярскида, Мәскәүдә укыган артистлар һәм үзләре режиссерлар булып киләләр хәзерге вакытта. София булса да татарча сөйләшә. София ул татар кызы. Чи татар кызы. Раил, син әгәр дә мәгәр Камаловында катнаша аласың, Гадел урындайым. Шуңа күрә бик кызыклы гына эш килеп чыгар дип уйлыйбыз, ләкин ничек кенә кабул итсәләр дә, без артистлар менә шундый материалны үзләштерүебезгә бик горурланабыз. Әйдәгез, ишетик инде бер үзек.
Бирәсеңме ноты? Ноты. Тизек. Хәзер. Бу безнең нәрсә Сездә бу? трио бар дидегез. Нәрсә бу дигән номердан? Номердан түгел, бездә Ходайның бәндәсе дигән номердан. Бездә Хакның бәндәсе Бәндәсе, дигән әйе, номердан, анда безнең Гадел Тулысынча Шүрәле шигыре шулай номерларга бүленгән булып чыга. Әйе. Әле анда безнең Айгөл Гырзисламова да җырлый. Әйе. Без дүртәү Ул булабыз. табигать Сулышы. Сулышы. Рита. Şiklere kurunmidir dingiz kebi. Dingiz kebi. Bir nihaya bir hesaptır askeri işin kız kebi. Kız kebi. Aferin. Әле bir ilişkide. Bu ne şu Темасы пар аттан алынган. Тукайның параты. Ниһаят Гадилнең икенче җыры да булачак алар. Син минем. Хәзер кешеләрне кутлаганда зур бурман шикләре күренмидер диңгез кеби дiyecek. Или Юк, Гадилнең менә сольный темасы бик матур. Юк, зур бурман котлауга килешмәс инде. Иң яхшы. Әйе. Камал FM. Туган көнең белән сине. Biz afişini okuduk mu әле? Biz кайда хәзер? Әле укымадык афишаны. Әйдәгез, афиша белән таныштырыйк. Без Ришатны әйтмәдек, ул автор була. Юк, әйттем бит. Әйттеңме? Автор. Без Раилне ишетмәдек. Әйе. Берәр үзеген Шүрәленең. Шул башын җырласаңмы? Bir de şiklenme jigit sin, min qarak uğrı tugel. Yolda kismimen şulayda min biguk tuğra tugel. Әйбәт. Монда мәсәлән моның темасы Шүрәле балетының теге ялкынлы кем әле? Ялкынлы Танец огненный ведьмадан алынган. Димәк, нәрсәгәдер нигезләнеп, барыбер яңа көй язылган бит тулысынча текстларга аерым номерлар аңлашылды. Һәм бу Токайыбызның туган көне 26 апрельгә 140 ел уңаеннан. Гастрольләр турында да сөйләшергә. Без хәзер кайда әле? Оренбургтамы, Самардамы? Самарда, кемдер Оренбургта, кемдер шуларның уртасында. Баста юлыбыз Самарга бит. Самарда, әйе, без уйныйбыз башмагым. Юк, Сезгә кайтабыз һәм Сицитуй көзгә кайтабыз. Ике спектакль. Ким кайтты менә уйнап? Уйнатмадылар. Оренбургта уйныйбыз башмагымны, әйеме? Башмагында була, анда әниләрне көтәсез. Сицитуй була, көзгә кайтабыз була. Әйе. Килегез, рәхим итегез. Билетлар тавырда тагы искә төшерәбез инде. Безнең рәсми сайтларда гына алыгыз зинһар өчен. Бүрек алдакчылар кулына, юлыга күрмәгез зинһар өчен. Сезнең сәламәтлегегезне, сезнең нервларыгызны һәм акчаларыгызны кызганып, сезнең хакта борчылып мөрәҗәгать итүе без бу. Гадел әзерлән, хәзер син теге җырны җырлаячаксың. Туган көннәр. Әйдә. Туган көннәр. 15 апрель безнең яшь артистыбыз Фирзәр Галимовның туган көне. 16 апрель безнең Беләм яктан беләмсез, Илтизар Мөхәммәд Галиевның туган көне. Туган көне һәм 18 апрель күзенә карап җырла. Ришат Әхмәдуллинның туган көне булачак. 35 яшь тула. О, юбилей! Салют. Ой, рәхмәт хезмәт. Ришат. Махсус кар. Җырлады. Син мине. Ансы кемгә башлап җырладың син? Без бер көн аны мен кызларга гына җырлыйм. шул хәл. Юк инде Илнур абый дип җырладым. Әйе. Шул хәл көлдек, ышкындык рәхәтләп. Син ничек үткәргә яратасың туган көнең?
Эштәдер. Төрлечә була, гадәттә эштә була инде ул спектакльләр уйнап. Эштә булмаганда? Эштә булмаганда тынычлыкта. Мунчага барырга ярата. Әйе. Шул. Котлы эштәүле булсын. Рәхмәт. Юбилеятның да безгә кунакка килергә вакыт тапкансың. Килмичә кая барасың? Безнең эш бит буймы? Шулай Аллага. Эш булсын, иң мөһиме, хөрмәтле дуслар, коллегалар. Менә минем бер әйбер искә төште. Әгәр дә без инде шулай Тукайыбызга багышланган лаборатория, менә дип әйтте. Лаборатория турында сөйләшкәнбез, эш әзерләнә икән. Шундый бер импровизацион саубуллашу дип әйтикме инде. Момент тәкъдим итәм. Минем өчен менә Тукай ул хәтта рэперда. Ник дигәндә, чөнки менә паратны алыйк. Ул менә рэп кебек. Аны рэп итеп тә укып була. Мин беренче куплетны беләм аның. Беренче генә түгел, бик күп куплет беләм. Әйдә башына һәрберегезгә бершер куплет тәкъдим итәм. Кайсыгызга юк, җаныгыз кайсын тели, башыннан башлаплар җиктереп парат Казанга туп-туры киттем. Караш трапларны күчер суктап. Рэп итеп укырга. Юк. Мәсәлән, мин үземә алам рэп өлешен. Кемдер Кем җырлый ала, әлбәттә, кемдер- җырлый өчен бәлки шул парат көенә җырлар, кемдер бәлки оперет итеп җырлар, әйме? Кемдер укыганда да ялгышасын. биеп күрсәтер. Кемдер гади шигырь итеп укыр, яки кемдер дуэт итеп алыр. Менә шуннан башыннан ахырыннан кем каян тели. Дуэт дигәндә дә без дуэт булабыз. Хәзер ашыкмалы син. Хәзер. New Gangster Rap, Габдулла Тукай, җиктереп парат Казанга туп-туры киттем карап, шаптыра атларны күчер, сукалап та тарткалап. Hey! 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 Put your hands up! Шатлык белән нурлар чәчеп ялтырый, искән әкрен җил белән яфрак агачлар калтырый. Һәр тарафтан уй миңа тик әллә ни җырлый кили, нәрсәдәндер күз эленгән һәм тамам баскан йокы. Әйдәгез бергә трио була. Нәрсә? Üçüncü kuplet sinde. Ул өченче. Җырлайды. Бүтән сөйләс. Әйтә иртәнге намазга бик матур моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Әйтә иртән, бөтенез бергә. Әйтә иртәнге намазга бик матур моңлы азан. Эй Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Әйбәт. Камал. FM. Fikir meydanı. Siz bizim bu sabırlaşırdan bilmişsiniz. Anlaşıldı, siz bizni qaramıysınız. Карыйбыз. Biz sabırlaşkanda her bir konaklar bilen şunday oyun formusunda təqdim mümkün ciddi fikir eytirge, mümkün şairi balırga bir hamsida bir sabırlaşu. Kamal. Üzlük что sen насадка белән. Yoğunlar, selam. Olmaz. Әйбәт. Kamal FM fikir meydanı. Bir-iki söz. Hem şulaytır biz özümüzün hürmetli, yaratkan, gizzetli tamaşaçılar bilen sabırlaşabız. Hem Камал FM. FM. O'zgartdi. Fikir meydanı. Менә шундый ничек дип әйтергә, грандиоз дип түгел инде, грандиоз. Ayda tüzütür. Bu üzlüksüz bulur. Шулай мына гафу итегез. Камал. FM. Min üzümə özgərtməsə buldum. Fikir meydanı. Камал FM бик матур тапшыру икән. Рәхмәт сезгә дуслар, тагын чакырыгыз. Бердәмлектә көч. Белән булыгыз.